Мәсәлән, сезнең белән мин Галимҗан абый һәм без инженер дәресләрен өйрәнүне дәвам итәбез. Димәк, узган дәрестә без өйрәндек, нәрсә ул резистор, бер-бер артлы тоташу, параллель тоташу, ничек була. Ә хәзер әйдәгез белемнәребезне тикшереп карыйк. Экранда ике резисторның бер-бер артлы тоташуы күрсәтелгән. Аларны тоташтыруда нинди хаталар күрәсез? Хаталарны таба алгансыздыр дип уйлыйм. Димәк, биредә безнең 3 хата бар. Кызыл шыбык резисторга тоташмаган. Алар төрле юлларда. Ике резистор үзара шулай ук тоташмаган. Алар шулай ук төрле юлларда урнаша. Һәм зәңгәр шыбык безнең янә икенче резисторга тоташмый. Алар шулай ук төрле юлларда урнаша. Дәвам итәбез. Һәм янә бер хаталы макет. Бу юлы резисторларга тоташуда хата юк. Әйе бит, һәр ялганыш бер үк вертикаль юлда башкарылган. Ләкин зәңгәр шыбыкның клеммага тоташуына игътибар итсәк, алар төрле юлларда урнаша. Бу шулай ук хата, һәм без аны төзәтәбез. Дәвам итәбез. Узган дәрестә без элементлар бер-берсенә параллель һәм бер-бер артлы ялгана дидек. Хәзер сезгә сорау: бу макетта элементлар ничек тоташкан? Игътибар итсәк, һәр яңа резистор алдагысының азагына ялгана, ә тулы челтәрнең ике очына ялганган чыганакның уңай һәм тискәре полюслары. Без аларны кызыл һәм зәңгәр төсләр белән күрсәтәбез. Шулай итеп, бу безнең бер-бер артлы ялганыш. Киләсе биткә күчәбез һәм янә шул ук сорау: бу макетта элементлар ничек ялгана? Әйе, без күрәбез 3 резисторда сул һәм уң яктан үзара тоташкан. Сул яктан аларга килеп ялгана плюс чыбыгы, уң яктан ялгана минус. Һәм әлеге тоташу атала параллель тоташу дип. Дәвам итәбез һәм янә бер бирем. Бу юлы бераз катлаулырак уйларга кирәк. Сорау шул ук: бу макетта элементлар ничек урнаша? Бу юлы безнең катнаш элементларның параллель тоташуында, бер-бер артлы тоташуында бар. Әйдәгез аларны карап үтик. Беренче ике резистор үзара параллель ялганган. Аларны R1, R2 дип билгелик. Алар үзара уң яктан да, сул яктан да тоташкан. Һәм өченче резистор R3 беренче ике резисторга карата бер-бер артлы тоташа. Ул сул як аягы белән резисторларга тоташа һәм уң як аягына килеп тоташа минус. Һәм янә бер бирем. Уйлап карыйк. Бу макетта элементлар ничек тоташа? Параллельме яисә бер-бер артлымы? Биредә безнең шулай ук катнаш. Биредә шулай ук бар. Параллель тоташуда, бер-бер артлы тоташуда. Сулдан уңга һәм өстән аска элементларны исемләп чыксак, беренче һәм өченче резистор үзара бер-бер артлы ялганган. Икенче һәм дүртенче резистор шулай ук бер-бер артлы ялганган. Һәм шул ук вакытта беренче һәм өченче резисторлардан барлыкка килгән челтәр икенче һәм дүртенче резисторлардан барлыкка килгән челтәргә параллель ялгана. Шулай итеп, без сезнең белән карап үттек резисторларның макетларда урнашуын, аларның бер-бер артлы һәм параллель тоташуын. Ә безнең тагын нинди элементлар бар? Аларның төп сыйфатлары һәм үзенчәлекләре нинди? Бу турыда әңгәмәне без киләсе дәресләрдә дәвам итербез. Ә хәзергә дәресебез тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз.